Әйдә, әйдә, әйдә. Вот. Алам, потом. Сразу алам, я? Менә шулай күрсәт, төшмичә тор, яме? Озак тор төшмичә. Без бит инде дарусыз менә тән кисель дип әйтәләр инде. Аларның тәннәре кисель, анда юк мускула. Аны тотырга авыр, ул шуа да төшә. Ул артка китергә может, артта биленнән тотмасаң. Куллар өскә күтәр. Менә болай гына күтәрелә куллар. Баш борылмый, без бит инде менә болай карый алабыз. Ул болай иттереп карый әйберләрне. Менә болай иттереп борылып, хәзер аңа кушсаң, ул ул әйберләрне эшли рәхәтләнеп. Полностью борылып карый алу. Менә шундый бәләкәй әйберләрдән кайтты, аннары Регина үзе борыла башлады. Кулымда ике кәгазь бар, ул бушлай рецепт дигән сыман. Мин барырга тиеш аптекадан һәм ул даруымны алып кайт, ну, алып бирергә тиеш врачларга. Ә инде Мәсәлән, Казанның ДРКБсында безгә ясарга тиешләр люмбальный пункция. Бу препарат Россиядә теркәлгәч үк, ул 16 август иде, 19 елның, без бу комиссияләрне алгач, Татарстанның Минздравына яза башладык. Менә без Аптеевлар гаиләсе бар, безнең кызыбыз гуманитар программада даруны ала, ләкин ул бер елга гына. Хәзер инде бу дару теркәлгән, шуңа күрә безнең турында белегез, безгә бюджеттан акча калдырыгыз, дип шулай иттереп яздык. Җыгылма, озак иттереп утырырга кирәк. Юк, специально ярамый алай. Оп! Җыгыласың. Ну, син бит специально җыгыласың, алай бит ярамый. Январьда инде безгә Пологов язган, Юк, бу даруны бирә алмыйбыз, бик кыйбат, только при выделении дополнительных бюджетных средств Песошинга, премьер-министрга язабыз дип. Хәзер инде җаваплары гел үзгәреп китте, боларны үзләре дә буталып киттеләр бугай. Яркаева исемле кеше инде болай дип яза хәзер: вопрос по обеспечению указанным препаратом рассматривается за счет средств федерального бюджета в рамках оказания высокотехнологичной медицинской помощи. То есть болар безне федералларга күчерәләр, дөресен генә әйткәндә. Имештә Татарстанда высокотехнологическая медицинская помощь юк икән. Без инде аптырап, вакыт бара, январьда шундый җавап килгәч судка бирдек, 24 мартта и беренче заседанияне из-за коронавируса отменили. 21 апрельдә судны җиңеп чыктык с немедленным исполнением. Шуннан соң инде безгә бу препаратны суд буенча алырга тиешләр иде алар. Ләкин алар һаман закупканы ачмады. Киресенчә, безгә апелляционный жалоба биреп, безне судка чакырдылар. Алар килешми, что бала бу даруны алырга тиеш. 14 июльдә менә бер ай кала бер ай кала безнең введениега, безнең бит инде 4 ай саен, соңгысын апрельдә алдык, хәзер августта алырга тиешбез. Шул апелляционный суд булды. Анда инде әйтәм, бик кызык, имеш тә, бөтен ни хак безнең якта, ләкин ниндидер процессуаль нарушениелар тапканнар эштә, беренче инстанциядә. Шуңа күрә эшне на доработкумы, дөрес сүзен әйтә алмыймдыр инде, җибәрделәр беренче инстанциягә, Вахитовский судка. Нәрсә өчен бездә бу власть, нәрсә өчен без ул депутатларны сайладык, берсе дә килеп карамый, берсе миңа болай иттереп китте. 12 миллионлык машиналарда, менә минем ирем әйтүенчә, ул разбирается в машиналарда. Менә шул бабай миңа болай иттереп башын качать итеп китте. Мал туйдырдың инде. Әни, баласы, әнисе, әтисе. Кая әтисе күрсәт әле, әтисе дә бар. О, ну күтәреп күрсәт инде, күренми бит. Әнә нинди икән әтисе. Әтисе әле үсмәгән. Малый госсовет ягына бастык без, ләкин ни кызыгы, күпме чиновник үтеп, берсе дә инде булышам дип карамый, плакатыбызны укыйлар, ләкин Аларга аның кайгысы юк. Чувашия безнең белән границадагы. Башкортостан безнең белән границадагы. Калининград, Красноярск, Краснодар, Калуга, Липецк. Бик күп төбәкләр ала. Балаларын калдырмыйлар. Шулар арасында бит инде Татарстаннан байракларны күрмим дә мин анда. Дөресен генә әйткәндә. Әмма Татарстанның акчасы юк, федераллардан акча сорыйлар. Бүтән илдә яшәүче әти-әниләр белән аралашам, шулай ук андагы хәлне күрәм, ничек илләр үз балалары турында заботиться итәләр. Анда бөтен технический реабилитация средстволары да бушка. Безнең бөтен әйбер платный. Вообще, не власть Татарстана, в общем, бөтенесе дә безне белә, безне шушындый чарага калдырдылар. Гражданин, алар белеп тора, бәләкәй гражданин монда борется за жизнь, за право за жизнь. И алар карап торып, шул ук Минниханов Рустем Нургалиевич шуны допускать итеп ята. Ул безнең турында прекрасно белә, аңа күп тапкыр хатлар язылган. Ни өчен безнең президент шундый хәлгә калдыра үзенең халкын? Нигә соң ул президент булып утыра? Мин лекарство дигән группада утырам, мин беләм, 5 меңлек даруны ала алмыйлар кешеләр ай саен, 3 меңлек даруны ала алмыйлар. Минем 8 миллион турында монда сүз дә юк инде, алар инде мине вообще ишетергә дә, белергә дә теләмиләр.